Чирмешән районында предприятиеләр, оешмалар, авыл җирлекләре арасында волейбол буенча район беренчелеге ярышлары башланды. Районда спортның төрле юнәлешләре буенча мондый ярышлар даими уза. Төбәк массакүләм спортны үстерү буенча иң яхшы авыл районнарының берсе булып санала. Уңышларның сере районда берничә ел эчендә республика Президенты программалары буенча төзелгән спорт объектларын дөрес куллану нәтиҗәсе дә. Очень много участвуем в семейных соревнованиях, которые проводятся в районе. Также на республику э, вот, выезжаем. Марина Колесникова 25 еллык тренерлык эшчәнлегендә шәхси һәм команда медальләренең күпме булуын төгәл генә үзе дә әйтә алмый. Ул спортның берничә төре буенча район, республика ярышларында күп тапкырлар җиңүче. Ә физкультура дәресләрендә секцияләрдә тәрбияләнүчеләргә гер белән оста эш итүен күрсәтә. Иске Элмәле мәктәбе укучылары физкультура дәресләреннән тыш, буш вакытларында чаңгыда йөриләр, волейбол, баскетбол уйныйлар. Кичләрен спорт залы беркайчан да бушап тормый. Күп кенә авылларда балалар үзләрендәге, шулай ук район үзәгендәге ярышларда да катнашалар. Заманча спорт корылмалары һәм заллар җитәрлек. Менә Лашманнан яшь көрәшчеләр Чирмешән спорт мәктәбенә чираттагы күнегүләргә килгән. Татарча көрәш буенча тренер Рафик Гатин физкультура һәм спорт Һәр тәрбияләнүчегә күп нәрсә бирә, дип саный. Балалар бик күп йөриләр, теләкләре бик зур. Ул спорт аларга бөтен яклап, бөтен авырлыклар килсә, аларны җиңеп чыгарга ярдәм итә. Шуның өчен спорт белән шөгыльләнсәләр бик әйбәт. Степан Хачатурян Чирмешәнгә берничә ел элек Әрмәнстаннан күченеп килгән. Самбо һәм дзюдо буенча Советлар Союзы чемпионы. Татарстанның кечкенә генә район үзәгендә яхшы сыйфатлы спорт объектларының күплегенә соклануын яшерми. Условия очень хорошие. Я занимался, рос в Армении, там занимался и учил там, детей тренировал. Но здесь условия миллион раз лучше. Универсаль спорт залында бокс, мини-футбол, волейбол буенча спорт секцияләре эшли. Биредә төрле яшьтәге йөзләгән кеше шөгыльләнә, сәламәтлекләрен ныгыта. Дәресләр төгәл расписание буенча уза, чөнки теләүчеләр күп. Менә волейбол буенча район беренчелегенә әзерләнүче төркем. Бу көннәрдә ярышлар муниципалитет оешмалары, предприятиеләре һәм җирлекләре арасында уза. Ә монысы Боз спорт сарае. Барлык күнегүләр, турнирлар алдан билгеләп куелган. Уңышлары да бар. Чирмешән хоккейчылары, күп тапкырлар республика һәм зона ярышлары җиңүчеләре. Йөзү бассейннарында, урам мәйданчыкларында, кадет интернат мәктәбендә дә спорт белән шөгыльләнәләр, сәламәт яшәү рәвешен алып баралар. Шәкертләргә гомуми физик әзерлек, кул сугышы аеруча ошый. Чирмешәнлеләр спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге өчен рәхмәт белдерә. Республика Президенты программалары һәм нефтьчеләр ярдәме булмаса, бу хакта хыяллана да алмаслар иде. Мин бик рәхмәтлемен безнең җитәкчеләргә, что менә шундый объектлар безнең авылларда төзелә һәм ремонтлана, и алар бик шундый нык кулланалар. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сәфиуллин, Татарстан яңалыклары, Чирмешән районы.